Кадерле кеше, язуыма карап сизәрсез, бармакларым миңа буйсынмый. Хәрефләрем таралып тора, шулай да язам. Мин бары шуны гына әйтергә телим. Мин сезне, инде сезнең үзегезне яратып үлем. Симферопольдәге чагыгызны түгел, Ялтадагы чагыгызны яратам. Юк, дөрес түгел, бүлеп аерып ваклану дөрес түгел. Мин сезнең бөтен үткән гомерегезне яратам. Әле мин апрель уртасында ук дөнья белән бәхилләшергә тиеш идем. Теге чак автобустан төшкәч, мин чемоданыма утырып диңгез белән хушлаштым, таулар белән саубуллаштым. Сез килеп туктадыгыз. Мин җафалануымны күрсәтмәс өчен сезне куып җибәрдем. Куып җибәргәч тә үкенеп куйдым. Юксынып калдым. Шөкер, яңадан тап булыштык. Беләсезме, сез нәрсә эшләдегез? Сез миңа 3 ай, тулы 3 ай гомер бүләк иттегез. Үпкәләрем беткән иде. Йөрәгем көршеккә килеп терәлгән иде. 3 ай буе ул мине әҗәлдән саклап торды. Элегрәк очрашсак, бәлки җиңәр дә идек. Соң иде шул. Монысы өчен дә сезгә, язмышка рәхмәт. Шатланмаган шатлыкларымны, ирешелмәгән бәхетләремне сезгә калдырып китәм. Минем өчен дә шатланыгыз, минем өчен дә бәхетле булыгыз. Боекмагыз, капитан. Таңсылу.